Әссәламү алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле тамашачылар! Эфирда Абыстай сүзе тапшыруы. Һәм бүген бездә кунакта Замандашларыбыз атаклы дин әһелләре сериясеннән 15 китап авторы, Казан шәһәре Тәүфикъ мәчетенең өлкән абыстае Вәсилә абыстай Рәхимова. Әссәламү алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, Вәсилә абыстай. Вә галәйкүм әссәлам вә рахмәтуллаһи бәрәкәтүһү. Безгә кунакка килгәнегез өчен Аллаһның рәхмәте яусын сезгә. Без сезне шундый кызыклы темага сөйләшергә чакырдык. Бүгенге көн өчен, бигрәк тә яшь кызлар өчен актуаль тема. Ул да булса гаилә һәм яки карьера. Кайсысын сайларга? Ислам күзлегеннән караганда, гаилә һәм карьера алар янәшә була алалармы? Хатын-кызга эшләргә кирәкме? Менә бу хакта сөйләшеп китикче. Беренче соравым да шулайрак яңгырый, карьера һәм гаилә, алар бер-берсенә капма-каршымы, әллә янәшә була аламы? Мине шушындый зур сөйләшүгә чакыруыгыз өчен Алланың рәхмәте яусын. Әлхәмдүлилләһ, дин исламыбызга якыная алдык, белем алдык. Мөселман гаиләләре арасында матур бер җәмәгать булып Казанда яшәп ятабыз. Дин исламлы кызлар үстердем һәм шушы җәмәгатьтә үз урыныбызны таптык, әлхәмдүлилләһ. Ислам дине, динебез камил. Аллаһ Тәгалә аны безгә яшәвебез өчен, тормыш итүебез өчен бөтен дәверләр эчендә камил иттереп бирде. Һәм шушы Каләме Кәримнән алган белемнәребез буенча үзебезгә кирәкле алтын урталыкны табып, чама чиген чыкмыйчан яши алабыз икән, без югалмабыз. Менә монда әйттегез, карьера һәм гаилә. Безнең бүгенге көндә тормышыбызда мөслимәләр арасында бик матур карьера ясаган туташлар да, ханымнар да бик күп. Аларның янында йөгереп йөри өчәр-дүртәр баласы. Димәк, эшне оештыра белгәндә, ире белән уртак тел табып, шушы максатларына ирешкәндә, гаилә, гаилә карьерага, карьера гаиләгә каршы була алмый дигән нәтиҗә ясарга мөмкин. Тагын да бер кабатлап әйтәм, фәкать чикне чыкмаска гына белергә кирәк. Каләме Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, бер кулың белән ди дин ислам тәгълиматына тотын, өйрән, төшен, фикерлә ди, ә икенче кулың белән дөньяны көт ди. Менә эшләргә ярыймы, эшләмәскә ярыймы дигән сорауга да шул ук җавапны бирәбез бит инде. Менә бу җавапны без, бу сорауны без бездә безгә хәтле элек килгән әти әби бабайларыбызга әйтсәк, алар бик тә шаккатырлар иде. Ничек инде эшләмичән яшисең? Адәм баласының гомер-гомергә, булсын ул хатын-кыз, булсын ул ир кеше, аның кайсы дәвердә дә һөнәре булган, эше булган, шөгыле булган. Менә мин монда килер алдыннан гына уйлап утырдым. Безнең дәү әниләребез нинди генә һөнәрләргә ия булмаганнар. Әле менә унтугызынчы гасырда әтиләребез, безне үстергән әтиләр, алар балта остасы да булганнар, тимер белән дә эш иткәннәр, авыл хуҗалыгында да эшләгәннәр. Шуңа күрә эш дигән әйбер ул шөгыль, ул тормышны ничек алып бармак кирәк, эшең булмаса, шөгылең булмаса. Балалар үстерәсең, бер заманны ул балалар инде синең кайгыртуга аның хәтле Синең канат астында булуга ихтыяҗ бетә, ә хатын-кыз үзенең әле бит аның күпме файдаланмаган энергиясе, сәләте, адәм баласының бит ачылмаган мөмкинлекләре дә бик күп. Һәм ул яшь үскән вакытта хыялланган күпме аның матур сәләтләре, матур омтылышлары бар. Нигә аларга нокта куярга, нигә аларны бер кысага бикләргә? Бу бит инде Дискриминация дә булыр иде, әгәр дә хатын-кызлар эшләми дип катгый куйсак. Әлбәттә, монда бар төрле категория кешеләр. Кайбер кеше менә өй, гаилә учагы өчен яши. Аңа башка нәрсә аны кызыксындырмый. Менә ул шул гаиләсен туендыра, матур иттереп киендерә, аралаша, балалар шатлыгы, туганнары шатлыгында үзенә бер аура булып яши ала. Ә бар менә үзен гаиләдә дә һәм киң җәмәгатьчелектә дә үзен тапкан, шушы җәмәгатьтә, җәмгыятьтә үз урынын тапкан, шуннан канәгатьләнү алып яшәүчеләр. Аларга ихтыяҗ бар, алар үзләренә команда да туплый беләләр. эш юнәлешләрендә үз арасыннан тагын да сәләтлеләрне табып, тагын да үсә алалар. Вәсилә абыстай, алайса менә тагын бер сорау туа инде. Димәк, исламда хатын-кызга эшләп, акча эшләү, гаиләгә керем кертү рөхсәт ителгән гамәл булып чыга, шулаймы? Әйе, әлхәмдүлилләһ, эшләү, акча кертү рөхсәт ителә һәм хатын-кыз инде аны мөселман гаиләсендә үзенең ихтыяҗлары үзе теләгән җиргә тота ала. Әгәр дә инде гаиләдә матди авырлык килеп туа икән, әлбәттә инде бер хатын-кыз да бу минем акчам, бу минем, мин генә, мин гына монда хокуклы, ничек телим шулай эшлим дип, андый карашта тора алмый. Хатын-кызның бит аның холкы юмарт. Әни. Әни кеше, әни кеше Ул һәрвакытта да баласының да матур булуын тели, иренең дә кеше арасында күркәм яшьтә һәм тормышында. Мөслимәне, мөселман гаиләсе бит ул бөтен кешенең күз алдында. Аннан үрнәк алалар, аны өлге итеп күрсәтәләр. Һәм ул үзе тырышып эшли икән, аңа ул канәгатьләнү китерә икән, бу гаилә эчендә плюс. Гаиләгә, гаиләдә үз урынын тапкан әни бар. Ул тырышып эшләп кайта, кәефе яхшы, бәхетле. Әгәр дә инде менә әни кеше эштән эт булып арып кайта, өйдә әле күпме эш эшләнмәгән, балалар каралмаган, тагын нәрсә, тагын нәрсә. Гаиләдә чыгып тора бит инде мәшәкатьләр, име? Менә әнинең эшләве аркасында гаиләгә менә шушындый күләгә төшә икән, күләгә төшә, проблема китереп чыгара икән, әлбәттә, хатын-кызның эшләүгә караганда эшләмәве хәерлерәк. Чөнки иң беренче урында хатын-кыз өчен, мөслимә өчен иң беренче урында гаилә, балалар. Ә менә гомумән хатын-кызның төп урыны өйдә, төп эше гаилә дигән сүзләргә ничек булырга тиеш безнең мөнәсәбәт? Бүгенге көндә бит инде бөтен кешенең дә уңышлы булу модасы бара. Бөтен кеше үзенең кайдадыр эшләвен күрсәтә, ниндидер нәтиҗәләргә ирешүен күрсәтә. Һәм менә шул заманда хатын-кыз эшләргә тиеш, хатын-кыз ниндидер нәтиҗәләргә ирешергә тиеш дигән фикер сеңдерелгән заманда хатын-кызның урыны өйдә, аның төп эше гаилә дигән сүзләр ничектер акылга да сыймый шикелле. Менә моны ничек кабул итергә кирәк безгә? Һәр гаиләнең үзенең язылмаган законнары бар. Һәр гаиләнең үзенең яшәү рәвеше бар. Һәм ир белән хатын гына белгән тормыш алып бару серләре бар. Монда инде бу тапшыруга килеп, кемгәдер инструкция биреп, бу тиеш, бу тиеш түгел, бу кирәк, бусы кирәкми дип, уңга-сулга өйрәтеп утырудан хәер юк. Безнең бит шундый җәмгыятьтә яшибез, Кем ничек тели, мөмкинлеге ничек, Аллага шөкер, шулай яши. Әйтик, эшләмәскә, хатын-кызның урыны өйдә генә булырга тиеш дигән очракта да, менә безнең Татарстаныбызда күпме мөслимә ханымнар үзмәшгульләр. Алар өй капкасын ачып чыкмыйлар, шушы өй шартларында да кемдер матур иттереп күлмәкләр тегә хәзер, кемдер бизәнү әйберләре ясый, хәситәләр, күкрәкчәләр ясый, әйме? Яки анда тәмле-тәмле ризыклар, рецептлар ясый, яки анда менә ул да эш бит. Һәм инде безнең мөслимәләребез арасында демографияне кайгыртучы, итәк тутырып бала үстерүче әниләр күп. Әлбәттә, алар дүртәр, бишәр бала, дүрт-биш баланы каядыр, кайсын садикка, кайсын мәктәпкә илтә-илтә, аның эшләргә инде мөмкинлеге дә. Мәктәптән соң өстәмә дәресләр, түгәрәкләр. Әйе, аларны, алар, аларга ярылганчы, алар, алар артыннан чапканчы, әни тыныч күңел белән шушы эшләрне эшли икән, әни булу да безнең җәмгыятьтә һөнәр. Ул да зур эш. Әнине әни булырга кирәк. Әни, әни ул баланың дневнигын тикшерү, аяк киемнәрен әзерләү, тәге, тагын ирне каршылау белән бергә ул иксез-чиксез күп вазыйфалар йөкли үзенә. Фикерле, шушы заман белән бергә атлаучы, гыйлем алырга Омтылган әни ул гаиләдә балаларына дөрес тәрбия бирә, шушы заман заман таләпләреннән артта калмыйчан, иренә дә киңәшче була ала, иренә дә таяныч була ала. Һәм хәзерлекле, гыйлемле, зыялы мөслимә әнигә киңәшкә яшь ханымнар да, яшь туташлар да киңәшкә киләләр. Монда инде син эшләмә, син эшлә дип Төгәл әйтү авыр. Вәсилә абыстай, дөрес аңладым микән? Димәк, хатын-кызның урыны өйдә, аның төп эше өйне карау дигән әйбер бу һич кенә дә кимсетү түгел, ә киресенчә аны аерым бер профессия әһеле иткән кебек килеп чыгамы? Алай да уйларга була инде. Менә бу өйдә эшләргәме яки башка җирдә эшләргәме дигән әйберне берсен берсенә каршы куярга түгел. Менә монда Мөслимәнең гаиләнең алып баруны ничек оештыруы һәм әтигә, иренә карата мөнәсәбәте дә ачык чагыла. Күп кенә гаиләләрдә хатын-кыз тормышны өстери, Менә кызганычка каршы хатын-кыз заманча булып алып бара тормышны, рульгә дә утыра, матди якны да кайгырта һәм янында әзергә бәзер ире. Ул ире хатынга сала бөтен эшләрне. Менә монда. Икенче яктан, кайбер гаиләләрдә, менә гаилә темасына кереп киттек бит инде, кайбер гаиләләрдә менә минем күзәтүләремнән ишеткәнем бар. Бик зур хата, бик әйбәт нәрсә түгел. Хатын-кыз ярар, тапты, тормышны алып бара, матур гына бара тормышлары. Менә ул шул бер моментта ул тотына. Менә мин таптым, минем мин оештырган идем, менә мин сөйләшкән идем дип, аның һаман да мин, мин, мине килеп чыга. Әлбәттә, бу гаилә тоткасы булган ир кеше өчен авыр кабул ителә, бу аның канатларын каера. Ир кешенең горурлыгына тәэсир итә. Һәм шушы нигездә аерылган гаиләләрне, аерылышу дәрәҗәсенә җиткән гаиләләрне дә беләм. Рәхмәт бик зур җавапларыгыз өчен. Вәсилә абыстай, ә менә эш мәсьәләсенә кабат кайтып, хатын-кыз өчен кайсы эшләр хәрам санала һәм бармы гомумән андый һөнәрләр? Бар. Без хәрам сүзе үк әйтеп тора инде. Хәрам белән эш итмә, хәрам белән хәрам эшләнгән җирдә торма һәм анда катнашың булмасын дигән. Хәрам белән бәйләнешле мөселман әхлагына һәм дә мөслимә гә каршы килә торган, безнең этикетка каршы килә торган, әхлагыбызны, иманыбызны зәгыйфьләндерә торган эшләр, әлбәттә, берсе дә хупланмый. Әйтик, бер мөслимәбез дә, әлбәттә, инде хәрам сатылган кибетләрдә сату итми. Менә хәзерге вакытта бик күп матурлык конкурслары. Кечкенә балалардан алып 30-35 яшькә хәтле ханымнар арасында матурлык конкурслары, ярым шәрә конкурслары. Алар безгә кирәкме? Алар без, э, безгә аны барып карау кирәкме? Һәм дә мин журналист, гомер буе журналист булып эшләдем. Әйтик, мине редакторым э, барыгыз әле, менә шуннан репортаж языгыз әле дип мине җибәрә икән, мин бармыйм. Ул минем әхлагыма туры килми. Мин аны матур иттереп, ах-ух килеп, матур иттереп язып, кешегә тарату минем ул әхлагыма, этикетыма туры килми. Аннары соң менә укытучы һөнәре, медицина тармагында, сәламәтлек тармагында эшләү, әйтеп киттем инде сәүдә тармагы. Алар бит барысы да бик матур һөнәрләр, тормышта бик кирәкле һөнәрләр. Әмма, әмма монда да чаманы һәм мөселман әхлагына хәрәмме һәм хәләлме икәнен аңлап эш итергә кирәк. Әйтик, менә автоколонналар, рейска чыгучы автобуслар. Аларда көн саен водительләрне эшкә чыгарыр алдыннан шәфкать туташы аларның алдагы көне спиртлы эчемлекләр кулланмаганмы, давлениелары, кан басымнары ничек, саулыклары ничек дип аларны көн дә тикшерә. Ул бит нинди озын чират торып ир-атлар аның контроле аша уза. Бу мөслимә өчен кирәкме? Көн дә менә шушы ир-атлар белән эшләү, кабинетта бергә бер калу. Яки менә санаторийларда, профилакторийларда бар массаж кабинетлары, бар бассейннар. Менә бит инде анда шулай ук ярымшәрә кешеләр, булсын ул шортиклы ирләр булса да. Барыбер инде ул хатын-кыз өчен хупланмый, килешеп бетми. Аннары соң менә соңгы ун еллыкта, 15 еллыкта матурлык салоннарында пластик операцияләр ясау модасы керде, тырнак үстерү модалары күрде. Һәм кызганыч, менә мин карап җөрим, Казаныбызда бу эшләр белән мөслимәләр дә шөгыльләнәләр. Мөслимәләр дә шөгыльләнәләр. Димәк, әле аларның иман дәрәҗәсе шул дәрә, шул тикле генә. Мин берсенә тәнкыйть ясаган идем, син беләсеңме, бу әйберләр бит бездә хупланмый дип. Минем апа минем балаларымны ашатырга кирәк бит. Мин бит тормышымны алып барырга тиеш, диде. Тормышны әйтеп киткәнебезчә, аны Алла сакласын, хәмер сатып, кирәкмәгән эш эшләп тә була, хәләл хезмәт куеп, хәләл юлда, хәләл тырышлык белән дә эшләп була. Менә шуны аңлау җитә безгә. Ә менә сез әйткән фикерне дәвам итеп, сезгә җавап биргән бит инде бер ханым, балаларымны ашатырга кирәк дип. Еш кына э, мөслимәләргә син замана куасың, э, акча артыннан куасың дип әйтәләр. Менә болай иттереп басым ясаучыларга ничек дип җавап бирергә кирәк? Яисә шундый фикердә торучы кешеләр хаклымы? Бу сорауга кыска гына иттереп Ни өчен әле мөслимә заманнан артта калырга тиеш дигән җавап белән дә чикләнергә мөмкин. Бүгенге заман мөслимәсе компьютерны да белә, рульгә утырып балаларын да җөртә, үзе дә сәяхәт тә итә, күп проблемаларны үзе чишергә омтыла, үзенә йөкләнгән бурычларны, үзенең теләген кемдер өстенә салмый. Кеше өстенә салынмыйчан, сәбәп эзләмичән яшәү, ул бит инде начар әйбер түгел. Һәм дә омтылып, мавыгып, шушы заманча эшләгән баласы, әнисе белән бала да горурлана бит. Бала да горурлана, менә минем әнием шундый эшне эшли белә, менә безнең әни шулай әйтә дип, ул балага турыдан-туры үрнәк була. Һәм тагын да шул бер үк сүз, ул үзе яшәгән мохитта да башкалар өчен үрнәк була. Без бит беребездән беребез күрәбез, беребездән беребез э, киңәш сорыйбыз, үрнәк алабыз. Шуңа күрә э, бүгенге заман э, мөслимәләрен алай гаепләмик. Үсергә омтыла икән, тырыша һәм үз юлын таба. Фәкать дин ислам бызга каршы килмәгән юлда булсын. Ә менә дини мәсьәләгә кире кайтып, әгәр дә хатын-кызның эшлисе килеп тә, ире рөхсәт итмәсә, нишләргә бу очракта, бу мәсьәләне ничек хәл итергә? Хатын-кыз өчен гаилә корганнан соң гаилә гаилә беренче урында. Ир сүзе беренче урында. Ир тормыш өчен җавап бирә. Ире белән уртак тел табырга тиеш. Үзенең хаклыгын дәлилли алса, бу инде бик әйбәт. Инде дәлилли алмаса, барыбер ул иренә буйсынып, шушы язмышы белән ризалашып яшәргә тиеш була. Әйтеп киткәнемчә, менә ул арып кайта, өйдә кризис килеп чыга, ниндидер каршылык килеп чыга, әйме? Ә кемгә моннан рәхәт? Кемгә моннан рәхәт? Шуңа күрә хатын-кызның бу эшне калдыруы мәгъкуль. Ә менә кире ягын уйлап карасак, әйтик, хатын-кызның эшлисе килми, әмма ире хатын-кызның эшкә чыгуын таләп итер дәрәҗәдә кыстый. Менә минем хезмәт хакым гына җитми, минем әни дә эшләгән, минем әби дә эшләгән, күршенең дә хатыны эшли, нигә әле син генә эшләмәскә тиеш, эшлә дип әйтсә, нишләргә? Менә монда Әйткән идек бит инде, ире сүзе, ир туендыручы, ир сүзе беренче урында, гаилә беренче урында. Чынлап та безгә хәтлеләр эшләгән бит инде, ул бит кешенең саулыгына зыян килмәслек, хәрәмгә кермәслек эшләрне табырга була, шәһәр шартларында да, авылларда да ирен тыңларга тиеш инде, ирен тыңларга тиеш. Менә бу син эшләмәскә тиеш э, дип ир, э, хатынын эштән чыгарган очраклар ишеткәнем бар Казанда. Ике яшь йөрәк кавыша, мәхәббәт белән э, кавышалар. Менә монда бит инде ике-өч айдан соң тавыш китә. Син эшләмисең, мин риза түгел, син анда ирләр күрә сине, ирләр булган җирләрдә эшлисең, дип шушындый сүзләр килеп чыга. Минем әйтәсем килә, бәгырькәйләрем, бу әйберне бит инде сез никахка хәтле утырып сөйләшергә, бер-беребез, бер-берегезнең уй-фикерләрен, карашларын ачыклап, һәр нәрсәдә үзегезнең фикерегезне белдерергә тиеш идегез. Менә әле генә кенә әйттем бит инде, монда ике якның да акыллы, төпле уйлап эш итүе кирәк. Әлбәттә, без хатын-кызлар яратабыз үзебезнең хакларыбызны хаклануын. Безнең хакларыбыз бик зур. Каләме Кәримдә Ниса сүрәсе бар, дүртенче сүрә. Безнең хатын-кызларга багышланган Хатыннар сүрәсе 176 аятьтә хатын-кызның хокуклары һәм вазыйфалары күрсәтелә. Кайвакытта шулай карап торасың, иркә генә семьяда үскән, ул я хочу, не хочу, я не буду. Ну бит тормыш баргач бу әйберләр онытылырга тиеш. Хочу, не хочу, мое право, минем хокукым. Синең хокукың булган җирдә, матуркай, вазыйфаң да бар. Бурычларың да бар. Менә шушы әйберләрне баланста тотырга. Менә шушыны үлчәү тарелкасында алар тигез булырга тиеш. Вәсилә абыстай, алдарак бер фикер яңгыраттыгыз. Шәһәр тирәсендә хәләл булган эш табу читен түгел, теләгең булганда эш табырга мөмкин дип. Менә мондыйрак ситуацияне күз алдына китереп карыйк әле. Хәзерге вакытта, әйтик, минем эшем бар. Әмма ул хәләл түгел, ди. Әмма минем гаиләм белән уздырырга вакытым күп кала, балаларны карарга, иремне тәрбияләргә, барысына да игътибар бирергә вакытым җитәрлек кала. Хәләл түгел, ләкин гаиләмә әйбәт. Икенче бер эш бар, ул 100 процент хәләл, ләкин минем балаларыма җитәрлек игътибар калмаячак, иремне якты йөз белән эштән каршы ала алмаячакмын һәм, гомумән, гаиләгә зыян килергә мөмкин, гаиләдәге мөнәсәбәтләргә. Болай булганда кайсысын сайларга? Гаилә мөнәсәбәтләрен истә тотарга, балалар интересын, балалар ихтыяҗын күздә тотарга. Фәкать шулай гына. Ул хәләл булмаган җирдә эшләү дә хупланмый. Әмма инде гаилә беренче урында. Вәсилә абыстай, тагын бер сорау борчый, бүгенге көн өчен бигрәк тә актуаль. Бүгенге заман таләпләре, бүгенге Тормыш ритмы еш кына әтинең дә, әнинең дә эшләвен таләп итә. Гаилә бюджетын күп гаиләләр, бигрәк тә бездә, татарларда, уртак гаилә бюджеты бит инде, ир дә, хатын да бер казнага алып кайтып сала акчаны. Казанга. Бер казнанга, әйе, алып кайтып сала һәм шуннан чыгып бүләләр аннан соң акчаны. Менә ир дә эшли, хатын да эшли. Ә баланы кем тәрбияләргә тиеш бу очракта? Гаилә бит ике кешедән тора. Әти дә, әни дә җаваплы. Монда бер кешедән, берсесе генә, берсесендә генә җаваплык юк. Ике кеше дә җаваплы. Һәм акыллы хатын, э, балаларым матур, инсафлы булып үссеннәр дигән акыллы фикерле хатын әти дәрәҗәсен иң беренче планга куя. Аның абруен кайгырта. Бала шукланса да, берәр төрле чыгымлы әйбер сораса да, каядыр капризланса да, әни кеше, акыллы әни әйтә, Ярар, улым, ярар, кызым, әтиең белән киңәшербез. Әтиең нәрсә әйтер? Шукланса әйтә, әтиең әйтә. Ә менә ул киресенчә әтине кимсетү булмыймы? Әти усал, әти начар, әти әрли дигән әйбергә кайтып калмыймы? Юк инде, ничек инде әти э, усал булсын, әти дә бит инде баласын ярата, әни шикелле үк ярата. Һәм э, бу э, гаиләдә әти белән әни икесе бер җигелеп тормышны алып баралар һәм бала моны күрә. Бала тәрбиясендә әни генә тәрбия әйтәләр бит, баланың тәрбиясе өчен ике кеше дә җаваплы дип. Һәм әйтәләр, менә баланы карап торалар да, яки яшь киленне карап торалар да әйтәләр, бу баланың әллә әнисе булмаганмы? Монда әни тәрбиясе күренми диләр. Яки ир баланың үз-үзен тышында, тормыш алып баруында карыйлар да, эх, аңа әти тәрбиясе булмады шул менә. Әтиләре үлеп китте, нәкъ менә аның холкы формалашкан вакытта ныгытып ирләр сүзе әйтелмәде, диләр. Шуңа күрә тагын да бер кабатлап әйтәм, әти сүзе дә, әни сүзе дә, алар икесе дә гаиләдә кирәкләр. Менә бер танышымның әйткән фикере бар. Кечкенә чакта, ди, әни һәрвакытта да хәзер әтиегез кайта, әтиегездән эләгә дип әйтә иде. Гомер буена бер тапкыр әтинең усал итеп караганын да күргәнем булмады, ди. Менә бу очрак ничек килеп чыга соң алайса? Бер карасаң бит инде әтиең менә кайта, әтиең шелтәли, әтиең ачуланды дип әйткәннәр. Ә әти гаиләдәге иң йомшак кеше булган. Баланың ишеткән сүзе белән күргән әйбере тәңгәл килми бит. Тәңгәл килмәсә дә, бала күз алдында әтинең абруе бар. Абруй кирәк. Абруй кирәк. Әй, аңа барыбер нәрсә, әти безнең дәшми ул, или әти э, рөхсәт итә түгел, әтинең абруе, әти сүзе булырга тиеш. Һәм э, балалар алдында э, мөнәсәбәтләрне ачыклау, балалар алдында бер-береңне кимсетү, ул шулай ук гаилә институтын какшата торган әйберләр. Күп вакытта бездә шундый әйберләр бар, бигрәк тә үзебезнең татарлар арасында бу ирләр эше, бу хатын-кызлар эше. Хатын-кызлар эшен эшләп җөрмә әле дип, шулай кысылучы, шуны өйрәтүчеләр бар. Ике ире дә, хатыны да эшләп кайталар. Өйдә эш көтә. Кайсы өлгерә, шуны эшли. Шушы шулай гармонияле төстә алып барылса, моннан кемгә комачау? Моңа монда кемгә уңайсыз? Ул бит аның гаиләсе, аның ячейкасы. Ул ничек тели, тормышны шулай алып бара. Хатыны өлгермәгән икән, хатыны кайтканчы бәрәңге әрчеп ашарга әзерли башлаган икән, яки баласы белән бер-бер дәрес әзерләп утыра икән, хатыны кайта, башка эшне эшли. Анда хатынына да, иренә дә эш җитә гаиләдә. Һәм әле балага да яхшы үрнәк, киләчәктә үзенең гаиләсенә. Нәкъ, нәкъ баласына да үрнәк, ул бала уже әтисенең, әнисенең мөнәсәбәтен сеңдереп үсә, һәм ул үзе дә шуны дәвам итә. Әйтәләр бит, менә тырышкан, матур, бөтен нәрсәгә өйрәнергә омтылган, гыйлем алырга, үз өстендә эшләргә омтылган матур кыздан үсә-үсә матур яшь ханым килә. Яшь ханым үзенең шушы сыйфатларын үстерә-үстерә гаиләдә матур гаилә төзи. Яши-яши шул ак әбигә әйләнә. Ул беркаян да китереп кенә бирмиләр. Синең матур холкың ул кечкенәдән формалаша һәм ул инде картлыкка хәтле бара һәм фәкать плюс булып гаилә кыйммәтләрендә башкаларга да матур йогынты ясый. Кемнең сүзен тыңлыйлар? Үзенең фикере булган, гыйлемле, зыялы кешеләргә һәрвакыт кеше омтыла. Аннан нинди дә булса үзенә бер нәтиҗә чыгара. Менә һәрберебез үзен шушы яшькә җиткәч тә без әле аралашканда, фикерләшкәндә кемнедер тыңлыйбыз да, кара, бу дөрес әйтә бит, шулай кирәк икән дип фикерләп куябыз. Шуңа күрә Хатын-кызның белемле булуы да, гыйлемле булуы да һәм дә матур гаилә, ул инде аның гомерлек капиталы. Ә инде матур тәрбияле балалар үстергән икән, менә мин әйтәм, ул аның инде бүгенге тел белән әйткәндә дивидендлары. Әни кеше картайган, пенсиядә, балалары аны җыелып санаторийга җибәрәләр. Яки матур гына дәвалау оештыралар. Әни кеше шуның хәтле горурлана. Менә балаларым оештырды, кызым бирде, кияүләрем оештырды. Минем үземә дә шундый сораулар бирәләр һәм мин әйтәм, мин хәзер дивидендларга яшим дим. Вәсилә абыстай, сез бая шундый фикер әйттегез. Эшләү, эшләмәү мәсьәләсе турында Никахтан соң низаг чыкмасын өчен, никахка кадәр сөйләшергә кирәк, дидегез. Менә никахка кадәр тагын нинди мәсьәләләргә ачыклык кертергә кирәк, бигрәк тә менә шушындый низаглар килеп чыкмасын өчен һәм кияүгә чыгырга җыенган я булмаса менә инде кияүдә булып карьерасын төзергә теләгән хатын-кызларга, яшь кызларыбызга нәрсәләр киңәш итәсез? Кияүгә чыкканчы, өйләнгәнче, әлбәттә, күзләр томаланган була. Тормышның әле көтелмәгән сораулары, көтелмәгән борылышлары алдында яшьләр бик уйлап бетермиләр. Без үзебез дә шулай булдык инде. Әлбәттә, яшь гаилә корылганда әти-әниләргә мөнәсәбәт, ир ягындагы кайната-кайнанага. Кызның әти-әнисенә карата мөнәсәбәт, туганнарга мөнәсәбәт, алар да ачыкланырга тиеш. Һәм дә инде эшләү-эшләмәү мәсьәләсе ачыкланырга тиеш дип әйттем бит инде. Һәм акчаны ничек тоту, киләчәк тормышны ничек күз алдына китерү. Хәзер бит инде өйләнешүгә ипотека алалар, өйләнешүгә йорт үзләренең нигезләрен, нигезләрен, торакларын булдыру турында хыялланалар. Менә бу да алар өчен бер кеше дә хәл итми һәм һәр ике як үзенең уйларын, ниятләрен уртага салып сөйләшсә, монда берсе дә комачау итми дип уйлыйм мин аның. Киңәшләргә килгәндә. Яшь киленнәргә киңәшләргә килгәндә. Аллага тапшырып эшләргә. Ниятеңнең, нинди нияттә яшәвеңне иң башта иреңнең рөхсәте белән, ирең белән уртаклашырга кирәк ниятеңне. Инде син кияүдә түгел икәнсең, үзеңнең ниятеңне, карьера ясарга булган ниятеңне әти-әниең белән киңәш, аларның хәер-фатыйхасын ал. Менә күп вакытта яшьләр шуның белән җаналар, шунда, шушында хата китә. Ниятеңне әйттең, инде Аллаһ Тәгаләгә тапшырдың һәм инде акыл белән алдын-артын уйлап керешәсең эшкә. Бер әйбер дә җиңел генә килми, китереп бирмиләр. Анда сөртенүләр дә була, хаталанулар да була. Менә шушы әйберләрдә нык холык белән алга куясың икән ниятеңне, барасың инде. Карьера ясаганда. Тагын бер кабатлап әйтәм, синең ул карьераң әхлагыңа да зыян салмаска тиеш, иманыңны да ныгытырга гына тиеш һәм синең тирәлегеңдә ул ихтыяҗ булырга тиеш синең эшеңә. Менә шулай әйтәм инде. Хәзер бит инде онлайн бизнес төзү ысуллары күп. Өйдән чыкмыйча гына нәрсәләрдер эшләп карарга мөмкин. Әйтик, мин шундый эшкә тотындым ди. Бер тапкыр тырышып карадым, берничә ай эшләдем, нәтиҗәсе булмады. Бераз ташлап тордым, икенче тапкыр тотындым, эшләп карыйм тагын, ләкин нәтиҗәсе тагын юк. Өченче тапкыр тагын тотынып карыйм, чөнки беләм, анда башкалар акча эшли икән, мин дә акча эшләргә мөмкинлегем бар бит, тырышыйм әле дим, өченче тапкыр. Өченче тапкырдан да нәтиҗәсе юк. Туктарга кирәкме, әллә инде нәтиҗәгә ирешкәнче барыргамы? Һәм менә монда Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы дигән әйбер. Аллаһ Тәгалә синең бу эшләгән эшеңнән ризамы, түгелме икәнлекне ничек белергә, ничек аңларга? Шулай инде, тормышта омтылып карыйсың, я синең мөмкинлекләрең аның хәтле булмый, я синең сәләтең булмый, я син сайлаган юл дөрес булмый. Менә бит ул кемнеңдер сәүдәсе әйбәт кенә бара, синеке барып булмаска. Ул бит һәркемнең конкрет сәләтеннән, мөмкинлегеннән чыгып, инде син өч тапкыр бу әйбердә барып чыкмаган икән, дөнья киң бит, тормыш дәвам итә. Икенче бер эшне эзләп кара, икенче бер юллар күп. Бер бер әйтәләр, бик матур әйтем бар бит. Бер капканы ябасың икән, аның бит икенчесе ачыла. Монда инде теге кулына сугып та булмый, инде булмады фәлән тегелән дип. Кеше бит эзләнә, аның эзләнүе үк, тырышуы ук мактауга лаек. Кул кушырып утырмый бит. Бер яктан, ә икенче яктан килеп чыкмый икән, өч тапкыр рәттән килеп чыкмый икән, бәлки бу хәерле эш түгелдер дигән фикер. Анысы инде Аллаһу әгъләм. Әйе, анысы Аллаһу шул. әгъләм. Ә менә карьера төзегәндә Аллаһның ярдәмен һәм үзеңнең дөрес юлдан барганлыгыңны ничек билгеләргә, ничек тоярга, ничек сизәргә аны? Үзең куйдың максат. Курка-курка гына тырышып шушы максатыңа якынаясың. Эшең бара. Аллага шөкер дисең, шөкер итәсең һәм күңелең үсә. Тагын барасың, тагын бер этапка җитәсең, тагын күңелең үсә. Сине күрәләр, сине мактыйлар, сине күрсә, синең эшеңне хуплыйлар, синең эшеңә ихтыяҗ бар. Менә шул бит инде аның нәтиҗәсе. Анда синең мин шушы карьераны ясадым да, миңа кайчан медаль бирерләр яки мактаулы исем бирерләр түгел. Син нинди генә эш, гап-гади генә эштә дә үзеңә рухи канәгатьләнү алырга тиеш. Менә шушы әйбер инде сине яшәтә. Эшнең ние ояты юк. Нинди һөнәр башкарсак та, без сөенеп башкарырга тиеш. Горурланып, Аллага шөкер дия-дия. Бик зур рәхмәт, Вәсилә абыстай. Хөрмәтле Телевизор караучылар, хозурны көтеп алучы тамашачылар, дин кардәшләрем! Мөселман гаиләләре көннән-көн, елдан-ел үсә бара. Аллага шөкер, менә безнең күз алдында гына нихәтле матур-матур яшь гаиләләр барлыкка килде. Казаныбызның үзәгенә чыксаң, әллә мин гарәп илендә микән инде, дип карыйсың. Каян карама, матур яшь гаиләләр, бала, итәге тулы бала җитәкләгән икешәр, өчәр балалы яшь гаиләләр. Күңел сөенә, Аллага шөкер, Аллага шөкер, дип. Тормыш итү ул зур нәрсә, ул не поле пройти дип әйтәләр бит. Шуның өчен инде менә безгә хәтле әти-әниләребез яшәгән, әби-бабайларыбыз яшәгән. Аларның да тәҗрибәсе, аларның да сүзләре безнең колакта булырга тиеш. Алар бит инде шушы мәсьәләдә бик күп, бик күп тоз ашаганнар. Агын да күргәннәр, карасын да күргәннәр. Безне бит инде үстергәндә сабыр булыгыз, чәчрәп чыкмагыз, тыныч булыгыз дип өйрәттеләр. Менә бу сыйфатлар бит бүгенге көндә дә алар артык түгел. Һәм мөселман гаиләләре күп дидек. Әмма без яшәгән тирәлектә, без яшәгән җәмгыятьтә мөселман гаиләләре белән кызыксыну да күп. Аларны безне карап торалар һәрчак, тикшереп торалар, нәрсә кигән, ничек кигән, ире белән хатыны урамда ничек барганнар, бу яшь килен хатын, кайнанасына нинди мөнәсәбәттә, кияү хатынының әти-әнисенә карата нинди мөнәсәбәттә, менә гел теге контрольдә кебек. Менә шушы контрольне әдәп-әхлак кысаларында матур итеп узарга насыйп булса иде. Өйрәтүе җиңел, һәркемебезнең, һәрберебезнең үзенең холкы бар, кечкенәдән формалашкан холкыбыз бар, тәрбиябез бар. Менә шушыны инде матур иттереп, матур гаилә булып, кеше теленә матур итеп кереп, бер-беребезгә матур гаиләләр белән сокланып яшәүгә насыйп булса иде. Аллаһ рәхмәт яусын сезгә, Вәсилә абыстай, бүген безгә кунакка килгәнегез өчен, шушындый төпле, матур фикерләрегез өчен, безне кызыксындырган һәм каверзный булган сорауларга җавап биргәнегез өчен барысы өчен дә Аллаһның рәхмәте яусын. Бу, бүген яңгыраган һәрбер сүз безнең тамашачыларыбызга файдалы булыр дигән өметтә саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Вә галәйкүм әссәлам. Исән булыйк. Аллаһы Тәгалә кушканча, Аллаһы Тәгаләнең сөекле коллары булып яшәсәк иде. Һәм дә ни хәлләрегез бар, балаларың ни хәл дигәндә, әлхәмдүлиллә, матур гаилә, матур тормыш итәләр, балаларым да, оныкларым да безнең юлны дәвам итәләр дип авыз тутырып әйтергә насыйп булса иде һәр барчаларыбызга да. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге чыгарылышыбыз сезгә файдалы булган дигән өметтә саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.